ДимДимыч, синең яңа матур шарыңа карарга ярыймы инде? Әйттем бит инде, элгәч карарсың. Син карап тормыйсыңмы? Юк. Ой, Карарга ярыймы инде? ярый. Кайда соң ул? Менә. Ой. Ярый, кайгырма. Уйлап таптым. ДимДимыч, калейдоскопка кара әле. Андыйларны күп күргән инде мин. Кара дим, мондыйны күргәнең юк әле. Ой, Я ничек? нәрсә бу? Үзем уйлап чыгардым. Пират калейдоскопы. Шәпме? Ничек ясадың син аны? ДимДимыч, сәлам. Синең яңа матур шарың бар диләр. Күрсәтәсеңме? Кара, Кая? идәнгә. Ай, әйе. Кызганыч. Симка, мин аның кәйфен күтәрдем генә. Ни белән? Калейдоскоп белән. Хәтерлисеңме, безне өйрәткәннәр иде. Калейдоскоптагы матур бизәкләр ничек барлыкка килә? Аның эчендә төрле төстәге пиала кисәкләре әйләнеп йөри. Тагын әле көзгеләре дә бар. Гадәттә алар 3. Пиала кисәкләре шул көзгеләрдә бик күп тапкыр чагыла да, алардан бизәкләр барлыкка килә. Шулай. Пиала кисәкләре урынына калейдоскоп эченә теләсә нәрсә салып була. Барыбер бизәкләр пайда була. Нинди генә калейдоскоплар ясамаганнар. Төймәләр, чәчәкләр, бүҗәкләр белән дә. Әле кайчандыр бер бай кеше кыйммәтле ташлардан калейдоскоп ясаткан. Мөгаен эченә акча гына тутырса, бизәкләр алай ук матур булмас иде. ДимДимыч, кара әле калейдоскопка. Күрдем инде, пиратларныкы кебек. Юк, ул хәзер андый түгел. Яңа елны хәтерләтә. Кара. Ого, Ошыймы? бик тә. Эчендә нәрсә? Синең шарыңның кыйпылчыклары. Булай ул тагын да матурак. Шулай бит? Файдасы булмады. Белән. Без яңа матур шарны күрергә дип. Нәрсә булды? Ой, сорамада. Уйлап таптым. ДимДимыч, Нәрсә? калейдоскопка кара әле. Тагынмы? Теләгем юк. Кара дим мин сиңа. Ух син! Яңа ел. Рәхмәт. Инде бүтән кайгырмыйсыңмы? Юк, шундый матур. Мондыйны әле берәүнең дә күргәне юк. Син беренче. Әйләнде. Киттек. Бизәкләрен алны гүлле, эй калейдоскоп. Нинди матур, нинди серле, эй калейдоскоп. Фиксиләр Ошылыклар куяр. Калейдоскоп, калейдоскоп, әкияти дөнья. Калейдоскоп, калейдоскоп, әкияти дөнья. Хәерле көн, ДимДимыч. Мин синең матур шарыңа карарга дип килдем. Булды инде сезгә. Бу шарга караганда да яхшырак. Яңа ел белән фиксиләр.
Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәлесе